Gülzada Safiyulina, Татарстанның халық артисті, Қырым Республикасының атқазанған сәнғат ішіклісі, Мұса Жәлиев премиясы лауреаты Gülzada Safiyulina. Ey кең Түрки даласын, Қазан Қырым арасын, Қажи тұрған қаласы, Алтай Сібір барасы, Ноғай елі табасы, Сіз беті көңілім ярасы. Иманны ақлар үшін, халқымны яқлар үшін, Ватаны сақлар үшін, антымны ақлар үшін. Окей. Жырларны яздыру радио комитетта бик авыр иде. Чөнки бер ай алдан вакыт алырга кирәк. Аннан соң ул вакытка әле гастрольләрдән кайтырга кирәк. Ул вакытта тавышың чиста буламы, юкмы, музыкантлар катнаша аламы, уйный аламы? Шуңа күрә мен әйтәм, әз генә акча эшләсәм, иң беренче эшем итеп үземнең студиямны булдырыр идем. Һәм шулай матди яктан көчем ныгыгач, мин үземнең студиямны булдырдым. Иң беренче хыялым ул минем Коръән тәфсире чыгарырга. Ни өчен Коръән тәфсир? Чөнки Коръән бар, китап бар, анда нәрсә язылган? Монда гарәпчәсе дә, анда минем мөнәҗәтләр дә керде. Һәм ул татарчасын сөйли, аңлатып. Менә бу шушы кассетларны без зур-зур капларга тутырып, төрле җирләргә өләштек. Мәчетләргә, мәдрәсәләргә, ул вакытта башта бушлай, аннары соң инде сатуга чыгардык. Просто не уверен, что на шахрисне сүрәтләгәндәйме, бигрәк тә шундый нәфис форматтагы фильм булгач, бу зрительга кешенең ние кызыклы, эчке ние противоречие, понимаешь? Адам кеше противоречивый. Булмый ул кеше кемгә бөтенесе дә аңлашылды. Бу тормышта бер шундый алиһәдәй зат, бер шундый святой. Зрительга ул кызык түгел. Алай булмый бит. Ну, беләм мин, поэтому монда күрсәтергә кирәк инде живой кешене. Кызым, ризык пешергәндә аны сөйләргә ярамый. Юк, мин әйтмим инде әллә нәрсәләр сөйләргә дип, әйме? Ну, я имею в виду, нәрсәләр бер-бирләренә әйттең, яшь чактанда дөрес булмаган нәрсәләр. Это понятно. Уже син тере кеше булып күренәсең, уже зритель ышана сиңа. Абай ышанмыйлар алар, понимаешь? Гомер буе мин борынгы моңнар эзләдем. Нинди икән безнең иң борынгы җырларыбыз, иң борынгы моңнарыбыз нинди булды икән? Гастрольләрдә йөри башлагач, мин әбиләрдән җыя башладым мөнәҗәтләр, бәйтләр, борынгы җырлар. Минем кечкенә генә майтафоным бар иде, Хитачи дигән. Шунда үзенең микрофоны белән шунда яздыра идем. Әбиләрдән язып ала идем сүзләрен. Шулай бик күп мөнәҗәтләр, бәйтләр җыйдым. Мөнәҗәтләр ул борынгы заман, иске заман калдыгы түгел. Мөнәҗәтләр алар кешенең менә шушы хаятта, менә шушы заманда, менә шушы мизгелдә нинди кичерешләре кешенең, психологик кичерешләре. Менә шу психологик кичерешләрне ул Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, пәйгамбәргә мөрәҗәгать итеп, ул аңа аңлата, ялвара, аннан сорый, ярдәм итүен сорый. Менә мөнәҗәтләр алар шул. Шуңа күрә ул теге үткән заман гына түгел, ул бүгенге заманда да, бүген дә мөнәҗәтләр язалар. Мин танымыйм, кешеләрне танырга өйрәндем. Алланың биргәненә шөкер. Танымыйм, сукыр ширки шикелле. Барасың да керәсең, барасың да. Адәм баласы туа, ул сукыр ширки шикелле, ул бер нәрсә белми. Аңа өйрәтсәң генә, аңа остаз кирәк.
Үйрәтсәңдер. Әти-әнисе надан булса, әти-әнисенең гыйлеме булмаса, ничек кем үйрәтсен аны? Кем аны алып барып җитәкләп, остаз табып тутырсын кулларына? Шуңа күрә ничек мин аларга үпкәләмим аларга. Алар мискиннәр тоже, аларга кирәк, белгәнеңне бирергә, үйрәтеп калдырырга кирәк. Мин уйлыйм, хатын-кызның үз урыны булырга тиеш гаиләдә. Хатын-кыз ничек кенә ни булса да, ничек кенә уңган булса да, ничек кенә акыллы булса да, ул барыбер ир кеше була алмый. Менә шуны ничек безгә балаларга өйрәтергә, кичкенәдән кызларга ничек шуны өйрәтергә? Бездә бу гыйлем юк. Үзүрдәгендә. Бездә булган ул. Теге нидә булган ул, кызым? Ул гыйлем Өйрәтмиләр, аны мисал итеп үзүрдәгендә. Күрәсең, күреп кенә, әти-әнисенең мисал итеп күрсәләр, күреп кенә. Мин гаиләдә, мәсәлән, ир кеше булмадым. Гәрчә миңа бик күп ирләр эшендә тартырга туры килде. Чөнки ялгыз калгач, ирем үлде. Улар миңа ялгыз калгач, ирләр эшендә, хатын-кыз эшендә эшләргә туры килде. Резидә белән генә бераз бар, чөнки Резидәне мин интернатка бирдем. 10 яшында укырга, музыка мәктәбенә. Мин гастрольләрдә йөрдем, шуңа күрә Резидәнең бераз миңа үпкәсе бар, шул буенча. Изге матур ана телебез. Bu yerden daha bir yanadan başladı. Давай. Büyük Tatar'dan. Давай. Büyük Tatar. Давай. Hey Tatarlar, hey Tatarlar, җирдә мәңге яшәр халык без. Hey Tatarlar, яшем булып яшнәр халык без. Матым. Ой canım, kiri kışaklıyım. Oy Fazıl, oy canım, oy Dağır. Mısırcır plastingisi. Mısır münecekler. Gülcek Atay 93. yılını biz bir kurultayda dile gitkeniyim. Elbette mi? İnşallah da. Mine senin imzanlarına 93. yıl yazan. Mine min bunda seni izleyeyim deyip jüreyim indi. Ömür boyu. Seni izlep jüreyim indi. Mine izlep taptım. Nihayet. Bismillah. Hoppa. Maşallah, hop buldu. Gittim özüm yeme. Buldu. Олы кеше, аның тормыш тәҗрибәсе бар бит. Ул мин үзен барысын белә дип саный. Яшьләр аның хаталарын кабатламасын, ялгышмасын дип тели. Һәм инде өйрәтә, ничек яшәргә кирәген, үз акылы белән яшәтергә тели яшьләрне. Яшьләр үз акыллары белән яшәргә телиләр. Үз хаталарын башкарырга тормышта. Шулдыр ул төп мин. Konflikt. Olay işleme, bulay işleme, davay mine bulay işle. Her vakit min şuna kengəşlərini ite bireydim. Onlara sinetin kirek mi minga buldu indi. Yalgışırga birsin minga. Şunu söz buldu. Şuna onlara min anladım. Şundan da kirek iken balalarga yalgışırga birge. Yalgışsınlar. Yalgış arqılı düzete. Biz yalgışmadık mı? Biz bir Çünkü her bir kişiye üst tecrübesi kadırlı. Üst tecrübesi kadırlı. Ömür boyu yalgıştı. Üst tecrübesinden topkan hakikat kadırlı. İyi. Üze. 1999 yılda Kırım'da birinci tapqır Sembika Barıslar deyip festivalini ütkərdim. O festival nişik tuğdu? Onun ideyası Kırım Tatarları bizniki.
Сібір татарлары біздің Астраханьлар, Ноғайларда, бітінісі түрки халықларыны бірләштіру тіләгі менде туды. Кім аны бірләштіре ала? Аны балалар. Bizim maqsadımız tege jıрлап biyip birinci orunni alı түгіл, балаларның ашарға кім екенлерін, өзлерінің кім екенлерін біліп кетсінler. Қайсысы нинди сәләткә ия, һәм шушы сәләтләрен bu dünyalықта яшәгән вакытта реализовать итәргә. Менә шуның өчен ул Сөембик Кабаристлар фестивале. Американы құллықтан азат еткен президент Абрам Линкольн әйткән, миңа китап бүләк иткән кеше минем иң якын дустым дигән. Американың президенты китапка нинди хөрмәт белән караган. И шуңа күрә мин уйлыйм әле, Американы бүген иң көчле, иң бай ил президентлары шундый булган өчен дим. Кая килеп төштең? Бакчага. Кешенең үтәрде, менә. Менә 2 километрга тотып бара, бурырга. Фазыл, скорость зур түгелме? Юк, менә бит әкренләп төшә. Беренче шкан кешенең инде шулай бәләкәй таудан гына инде. Инде иң зур мирас ул тәрбия. Әлбәттә ул тәрбия. Бала анадан тулы иман белән туа. Тулы иманны ничек сакларга соң? Моның өчен без Аллаһ Тәгаләгә ябышырга тиешбез. Ул кушканча, аның китабы Коръән кушканча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләре кушканча яшәргә тиешбез. Безгә шунда кайтасы. Алла берсәм, менә шушында дип урынны куйдым инде мен иншалла. Менә монда кадап куйдым. Улым белән шушында рядом булам. Күрәсең, хатын-кызга сабырлык күбрәк бирелә торгандыр, чыдамлык күбрәк бирелә торгандыр. Икенче халык икенче. Ул вакытта без бердән булдык. Ул вакытта бер күлмәкне икебез кидек, бер шабатаны икебез кидек. Хәзер һәрбер бала саен бүлмә кирәк, һәрбер бала саен хәдә машина кирәк, һәрбер бала саен хәдә йорт кирәк, квартира кирәк. Менә нәрсәгә китте дөнья. Хәзер хөрмәтле авылдашлар, кайткан кунаклар, якташыбыз халык артисты Гөлзада апа Сафиуллинаны каршы алабыз. Көчле алкышлар белән. Ура! Assalamu alaykum, hurmatli yurtdoshlarim, hurmatli millatdoshlarim. Bayram bilan sizlar. İsenlik, sağlık, tinchlik, iminlik bo'lsin. Big zo'r rahmat Gulzora apа. Bayram bilan, bayram bilan. Yaratamiz. Hamma yaxshilashmamasdan istalakka deb sizga ko'p beraveramiz.
Көтер, менә. Ничек көтәрәсең, менә. Үзең менә карал, тот ике кулыңны менә. И тарт үзеңә. Шушы менә Тарт, и. руководящий. И. Тот. Утырдым, менә. Вот шулай чып барасың менә. Все, ага. Все булды. Утырам, как раз бу миңа яхшы. Поехали! Рәсми ни өчен мин гомер буе сыер саварга риза булмадым. Мин укыйсым килде. Тыңламаның өчен киттең дә бардың шәһәргә укырга, аның рөхсәтеннән башка. Укырга киттем. Бу инде бу теге вакыт ярдәмә түгел. Китмәгән булсам, калган булсам мин авылда. Кем булыр идем? Так что синең буның да тыңламаган әтти сүзен. Сәлам. Эй, жаным. Үзеңдә уверенность, үзеңдә ни була? Битемне буямын там. Син буямасаң. Испорчу тебе кадр. ربك بأصحاب الفيل ألم يجعلهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترمهم بحجارة من سجيل فجعلهم قاسم مأكول. Менә телне атлар урысча яшибез хәзер. Яшәү урысча. Бит моны ничек тә булса бер көйләргә кирәк. Полное уничтожение бара. Полное уничтожение. Сез аны сизмисез, без аны сизәбез. Мин шундый куркыныч алдында торам бүген. Диндә бетә, телдә бетә, ватанда бетә. Значит, бездә масса булган, по сути, по логике. Масса булсаң, агып кит судан җәһәннәмгә. Ладно, син аңламыйсың мин нәрсә. Аңлыйм мин. Аңлыйм. Тыңла алайсың. Аңламасаң. Тыңла, аңламасаң. Гаилә турында сүз бара. Аңлыйсыңмы? Тегендә эшләмиләр, мондагылар булдыра алмый. Менә монда булдырырга тиеш. Татар телен өйрәнәсеңме? Укыйсыңмы? Өйрәнәсеңме? Мәктәптә өйрәнәсеңме? В школе учишься, да? Идемте, лошадочки туда. Можно, да? Muradına düşman girişmez, kirdelerni yırıp çıkarmız, gurur tatar halkı baş inmez. Hey Tatarlar, yaşın bulup yaşner halk biz. Hey Tatarlar, şiirde mengi yaşar halk biz. Hey Tatarlar, yaşın bulup yaşner halk biz. Hey Tatarlar, şiirde mengi yaşar halk biz. Зур бийек милләт. Зур бийек милләт китеп бара. Әйдә кызым, яшәсен безнең милләт, яшәсен безнең дин, яшәсен безнең тел. Амин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бәхетле булыйк дәвани. Ачып китик. Бәхетле булабыз. Кем икәнебезне белсәк үзебезнең. Үзебезнең кем икәнебезне белмәсәк, бәхетле булмыйбыз. Бәхетне көтәсе юк. Чөнки безне шулай итәләр. Аларга ничек кирәк, шулай итәләр. Шулай эшлиләр. Без үзебезнең кем икәнебезне белсәк, безне бер нәрсә дә эшләтәм. Менә ничек килдек, Алла безне ничек яратты, без Аллаһ Тәгалә янына шулай китәбез. Без шулай китәргә тиеш. Саклап телен дә, динен дә, ватанын да саклап без китәргә тиеш. Аллаһ Тәгаләгә. Ашыкмыйм. Ярар. Ey Rabbim, bir bizga bir nindi də dəlilsiz
Мақсатны күрсәтүче нурлы акыл. Бир безгә, балаларыбызга бир. Я Раббым, нурлы акыл бир, я Раббым. Олы, иң олы мақсат ул безнең Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Илаһи әнтә мақсуди, варидака матлуди, ла маъбуда иллаллах, ла мақсуда иллаллах, ла мәвҗуда иллаллах.